Исәнмесез, балалар? Шигыльне башлыйбыз. Бүгенге шигыльдә нәрсә турында сөйләшкәнне сез табышмактан үзегез белергә тиешсез. Җәй шакылдый бу чүкеш, кыш шакылдый бу чүкеш, ничек армый бу чүкеш? Балалар, нәрсә икән бу? Кем икән бу? Әйе, бик дөрес. Бу тукран. Балалар, тукран ул күчмә кышмы, әллә кышлаучымы? Әйе, бик дөрес. Тукран кышлаучы кыш. Тукран урман кышы. Ул һәр вакыт хәрәкәттә. Тукран үзенең көчле тымшыгы белән агачлардан бөҗәкләр эзли. Ышлы тырнаклары ярдәмендә агачта нык утырып тора ала. Ә кайрыгы аңа терәк булып тора. Тукранны балалар урман докторы дип атыйлар. Ни өчен шулай диләр икән? Әйе, балалар, бик дөрес. Тукран агачтагы ерткыч бөҗәкләрне юк ите. Агачларның гомерен саклый. Шулай итеп ул үзе дә туклана, урманга да файда китерә. Хәзер мин сезгә Мәрзия Файзуллинаның Урман докторы дип аталган шигырен укып китәм. Тукран һәр агачны тук-тук-тук сугып карый. Көчле һәм очлы борыны шундый зур эшкә ярый. Агач кимергән кыртларны эзләп чукып бетерә. Урман докторы булып, ул бик күп файда китерә. Тукраннарның берничә төре яши. Кара тукран, яшел тукран, кечкенә уртача зурлыктагы чуар тукран. Хәзер мин сезгә тагын бер табышмак әйтәм. Кыш һәм җәй буе кызыл читек кигәне, күк ефәктән күлмәге ул һәркемнең сөйгәне. Балалар, нинди кыш икән бу? Әйе, күгәрчен. Балалар, күгәрченнәр кая яшиләр? Урамда яшиләр. Күгәрченнәрнең күбесе кеше яши торган урыннарда яшиләр. Күгәрченнәр кайвакыт ояларын да кыйыкларына ясыйлар. Табышмакта да аның турында күк ефәктән күлмәге дип әйтелгән. Чөнки күгәрченнәрнең канатлары күксел төстә, аның каурилары ялтырап тора. Муены белән күкрәгендә әле яшел төс, әле ал төс чагылып китә. Тәпиләре кып-кызыл. Күгәрченнәрнең төрләре бик күп. Әйтик, декоратив күгәрчен, почта, йорт күгәрченнәре. Игътибар белән тагын бер табышмак тыңлагыз. Түшләрендә кояш төсе, аркасында яз төсе. Кышын тәрәзәгә килеп танысыңмы ди төсле. Балалар, нинди кыш икән бу? Бик дөрес, песнәк. Песнәкләр бик хәрәкәтчән, кечкенә кышлар. Аның тымшыгы көчле. Тымшыгы ярдәмендә ул агач кайрысыннан бөҗәкләр чүпли. Песнәккә азык табу бик кыенлаша. Шуңа күрә алар кеше яши торган урыннарга якынаялар. Песнәкләрнең дә төрләре бик күп. Мәсәлән, зур песнәк, зәңгәр песнәк, озын кыйрыклы бүрекле песнәкләр дә була. Балалар, сез тагын бездә кышлаучы нинди кышларны беләсез? Әйе, ала карга, кызыл түш, сайыскан һәм чыпчык. Үзаклы каралы, озын һәм җиз кыйрыклы. Җәен далада, кышын калада. Нинди кыш икән бу? Әйе, сайыскан. Сайыскан ул безнең иң озын кыйрыклы кыш. Хәзер Фәнис Яруллинның чыпчык турында бер шигырен сөйләп үтәм. Тәрәз каршына килгән бер чыпчык миңа кычкыра: "Чык урамга, чык!" Алды ул белә. Гел шулай итә. Йөгереп чыксам, оча да китте. Чыпчык, чыпчык, чык-чырык, җим сиптем. Кил тиз очып. Балалар, кыш көне кышларга, ашарга табарга бик кыен. Безгә кышларга нишләргә кирәк ярдәм итү өчен? Әйе, бик дөрес, җимлекләр ясарга, оялар куярга кирәк. Ә җимлекләргә без нәрсә сибәрбез соң? Әйе, бик дөрес, ипи валчыклары, көнбагышлар, ярмалар сибеп куярга кирәк. Һәм анда нинди кышлар килгәнен күзәтеп торып та була.
Бүген безнең бакчага ышып килде ябалак. Әй күрсәгез, бик сөендем. Бирдем аңа кузгалак. Кузгалакны ашамады. Әллә итсез булганга карап торды да ышып китте урманга. Балар, бу шигырьдә нинди кош турында сүз бара? Ябалак турында. Дөрес. Ул зур күзле, зур башлы безнең кош. Biz bugün təbii materialdan Әстерхан шикләвегеннән сезнең белән ябалак ясап карарбыз. Безгә Әстерхан шикләвеге кабыгы кирәк була һәм пластилин. Балалар, минем кулымда Әстерхан шикләвеге безгә ярты шикләвек җитә бер ябалак ясарга. Без аңа пластилинны ябыштырып, күзләрен ясыйбыз, аяк һәм кулларын беркетеп куябыз. Һәм безнең менә шундый ябалаклар килеп чыга. Һәр кеше ябалак ясаганда үз фантазиясын кулланырга мөмкин. Кемнеке ничек килеп чыга. Пластилинның төрле төсендә кулланып була. Менә башка чаракта килеп чыга ябалак. Кем ничек булдыра ала, шулай эшли. Бу шигыль сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Хәзергә шигылебез тамам. Сау булыгыз.